Xayrlı gün millətdaşlar, studiyamızın qonağığı Tatarstanın həm Başqırtıstanın xalq artisti Aydar Ғалимов. Aydar abi, xayrlı günlər. Менә siz гомерегез буе татар халкына хезмәт итәм дисез. Менә сезнең өчен нәрсә ул татар халкына хезмәт итү? Беренче чиратта хезмәт итәм дип инде мин хезмәт итәм, мин шуны эшлим, моны эшлим дип алай йөрмим. Минем хезмәтне башкалар күрергә тиештер дип уйлыйм, башкалар бәяләргә тиеш. Шулай да син шушы милләтнең вәкиле икән, син әлбәттә хезмәт итәргә тиешсең. Хәтта тиешсең дигән сүз дә туры килә монда. Шуңа күрә гомерем буе һәркем үз урынында, һәркем нинди юнәлештә, нинди эштә, нинди урында, нинди хезмәттә мөмкинчелек булганда үз милләтен әйтергә, үз милләтен танытырга, аңа мөмкин кадәр ниндидер эшләргә тырышырга тиеш миңа калса. Меңләгән аудиториягыз бар, миллионлаган дип тә әйтергә буладыр күпмедер дәрәҗәдә, чөнки Татарстанда булсын, Башкортстандамы бөтен җирдә тыңлыйлар. Менә без бүген милләтнең киләчәге турында, тел турында уйлыйбыз. Шул ук артистларның дип әйтик инде, сәнгать кешеләренең ролен ничегрәк күрәсез сез? Әлеге телне үстерүдә беренче чиратта. Бик гади гына мәсьәлә түгел, еллар үтү белән ул мәсьәлә җиңеләя дип әйтеп булмый, эшләр күбрәк эшләнә хәтта. Мәсьәлә һаман мәсьәлә булып кала, һаман проблема булып кала кызганча каршы. Шуңа да бу юнәлештә әле эшләгән дәрәҗәдә, эшләгән вакытта да һаман да эшләнәсе эшләр тагын да арта кебек. Чынлап та еллар үтү белән телебез һәр вакыт ничектер басымыз өстендә бара. Тарихта да шулай килгән ул, бүген башка проблемалар, башкача ниндидер ниләр килеп чыга, телгә карата каршылыклар. Һәркем әйтә, мин тагын кабатлап әйтәм, менә үз урынында сәнгать кешеләренә чынлап та зур миссия бирелгән, зур роль да бирелгән, җаваплылык та бирелгән. Һәркем тагын әлеге дә баягы үз урынында ничектер үзенең мисалы белән, үзенең эше белән, хезмәте белән, җыры белән, моңы белән, шигыре белән, үз-үзен тәкъдим итү белән авторитет буларак барыбер зур чынлап та җаваплылык. Менә шуны һәрберебез белеп эшләсәк, команда берникадәр дәрәҗәдә артка китмәскә мөмкин. Алга китү бик җиңел түгел, шулай артка китмәскә иде. Чөнки еллар үтү белән, заманны бару белән, әйтәм бит, яңа каршылыклар килеп чыга, дөнья үзгәрә, экономика үзгәрә, сәясәт үзгәрә, һәм ул безнең телебезгә йогынты ясамыйча калмый. Аннары бәхәсләр дә бар бит. Кемдер әйтә, татар телен саклау шул ук балачактан, балалар бакчасыннан башланырга тиеш. Кемдер әйтә, гаиләдә тәрбияләнергә тиеш. Кемдер әйтә, эш урыннарында, шул ук җәмгыятьтә, югары уку йортларында. Менә сезнең фикерегезчә, бүген төп мәсьәлә нәрсәдә монда татар телен саклауда? Монда барысын да кушырга мөмкин булыр. Әйтеп булмый, менә монысы төп, менә монысы бик төп түгел, монысы кирәк, монысы бик кирәк түгел дип әйтеп булмый, барысы да кирәк. Кайда мөмкин кадәр мөмкин икән, кухняда булсынмы ул, залда булсынмы, сәхнәдә, концерт залында, аудитория алдында булсынмы, балалар бакчасында, мәктәптәме, бөтен усулларында кулланырга тырышырга кирәк инде. Шунсыз булмый. Бик җиңел түгел. Үземнән дә беләм, үземнең тәҗрибәдән беләм, балаларны ничектер өйрәтә алдык әле телгә. Менә балаларны өйрәтү ансың зур мәсьәлә. Күз алдына китерәсезме? Әле тырышып тырмашып та һаман да аларны өйрәтеп булмый. Чөнки татар теле барыбер ул бик кирәк түгел дигән ни бар, фикер бар. Кирәк булмаячак ул киләчәктә. Менә ул сезнең өчен кирәк. Телевизорда андай тапшырулар бара. Киләчәктә ул инде актуаль булмаячак һәм кирәк булмаячак дигән. Менә аларга нәрсә дип җавап бирер идегез, андый кешеләргә? Андый сорау биргән. Аларга җавап бирү җиңел түгел. Уйлап карасаң, чынлап та сәясәт бит шундый бара. Шундый зур ил безнең ибет. Федератив ил дибез бит инде. Шулай да милли телләргә зур ниндидер ул теге декларация сүздә генә ничектер бара, практикада бик бар дип әйтеп булмый шул. Шуңа күрә үзебезгә тырышырга кирәк. Безнең өчен беркем дә килеп, Мәскәүдәнме, читтәнме, менә өйрәнегез телегезне, белегез, балаларыгызга өйрәтегез дип әйтмәячәк беркайчан да. Шуңа үзебездән күбрәк тора барыбер, гаиләдән дә тора, сүз дә юк. Барыбер гаилә белән генә дә булмый, кухняда сөйләшү белән генә дә булмый, барыбер дәреслекләр дә кирәк, телевидение дә кирәк. Менә Шаян ТВ-ны да аерып әйтер идем. Нинди зур шундый әйтер идем, зур шундый вакыйга булды, һәм ул бик кирәк дөнья күләм дәрәҗәсендә хәтта. Менә шундый адымнарны күбрәк эшләргә. Әлбәттә Татарстан бик күп эшләр эшли, эшли, киләчәктә тагын ныграйтып эшләргә кирәк булачак дип әйтер идем. Сез әйтегез, телевидение, ләкин җыр сәнгате дә аерым урын алып торады ул. Чөнки үзем дә ишеткән бар, менә кайбер бәлки әтисе Русанда башка милләттән булган татарлар да менә татар җырларын ишетеп, без әкренләп телне өйрәнәбез дип. Менә сезгә еш килеп әйтәләр, менә сезне тыңлап, нәкъ менә телгә ничектер мәхәббәт уянды дип. Сүз дә юк. Аллага шөкер, шундый мисаллар күп. Шушы 30 елдан артык бик күп рәхмәтләр
ишеттем. Җыр аша, сезнең җырлар аша мин тартылдым телгә, туган телгә, үземнең татар икәнемне, башкорт икәнемне аңлый башладым дигән кешеләр шактый күп, Аллага шөкер. Шуңа юкка үтелмәгән икән бу еллар, юкка шушы иҗат белән иҗади еллары бушка үтмәгән икән дип тынычланып та куясың. Но барыбер да эшлисе кешеләр елдан ел тагында арта тагында күбәя. Сәнгать кешеләре, театр актерлары булсынмы, эстрада җырчылары булсынмы, зур шундый миссия баралар чынлап та төрле төбәкләрдә. Әйтәм бит, хәтта телне белмәгән, аңламаган яшьләр тартылалар, җырга моңга киләләр. Җыр аша ниндидер кызыксыну туа барыбер телгә, милләткә һәм кайдадыр горурлык хисе, кайдадыр алар чынлап та үзләрен ниһаять бит мин татар икән дип әйтүдә үзе бәләкәй генә булса, кичкенә генә булса да адымнар. Ана шул адымнар аша ничектер атларга инде безгә. Анар сез үзегезнең миссиягезне әйттегез, әмма татар халкында бар илгә дип әйтегән дөньяга таныткан шәхесләр бездә байтак бит. Ләкин аларның һәрберсе татарча сөйләшмәскә мөмкин. Ләкин кайберләр горурланып мин татар дип әйтеп йөри. Кемдер бәлки яшерәдер моны, кемдер аны кычкырып йөрмидер, кемдер бәлки ояладыр. Менә төрле кешенең төрле мөнәсәбәт булырга мөмкин үзенең милләтенә карата. Менә аларга ниндирәк киңәшләр биридегез? Шуннан да бит татарлар бар дөньяда әгәр дә безне милләт буларак шундый җитди таныйлар икән, аларга да бәлки аны турында сөйләп йөрергә кирәктер, телне өйрәнергә кирәктер. Ничек уйлыйсыз? Төрле кеше төрле хәлдә була шул. Ул үзеннән генә түгел, аның күңел халаты бәлки икенчедер. Ул үзен кычкырып, менә мин татар дип кычкырып йөри алмаска мөмкин. Андый хәлләрдә булырга мөмкин һәм аны гаепләп тә булмый ешкына. Төрлебез төрле җиргә таралган, төрле илләр, төрле телләр, төрле вазгыять, төрле сәясәт. Шуңа монда инде теге әйтеп кенә булмый, нишләп син шулай әйтмисең, нишләп син болай әйтмисең дип. Татарстанда ул бер төрле, Башкортстанда икенче төрле, Америкада өченче төрле, Кытайда дөртенче төрле. Шуңа күрә, шулай да миңа калса безнең татарлар алай бердә теге бар кайбер милләт вәкилләре үзләренең кем икәннәрен алар әйтергә оялалар. Миңа калса татарлар беркайчан да оялмадылар. Мин татар дип горурланып әйтерлек милләтебез бар. Шундый горурланырлык шәхесләребез бар. Бай тарихыбыз бар. Борын заманнардан да үткән тарихта да геройларыбыз бар. Алар мин татар дип сугышка барган, мин татар дип окопларда шигырьләр язган, җырлар иҗат иткән, сугыш кырларында концертлар куйган һәм дөнья күләмендә танылган, шул вакытта куркмыйча мин татар баласы дип әйткән шәхесләребез бар. Һәм алар безгә зур үрнәк әлбәттә. Анары халык саны исәпкә алуда булып узды бит менә кешеләрнең үзләренең татар булып танылуларын. Кемдер бәлки паспортта татар була торып та үзенең милләтен, мәсәлән, башка төрле милләт итеп, милли үзаң формалаштыру дигән төшенчә дә бар иде. Менә үзеңне татар булып санау һәм хис итү әле ул кеше өчен нәрсә бирә дип саныйсыз? Монда инде әлеге дә бай кешенең үзеннән, күңеленнән, йөрәгеннән, тарихыннан, тәрбиясеннән, гаиләсеннән дә килә сүз дә юк. Менә ул ата-бабалардан. Мин менә ата-бабаларга да рәхмәт әйтер идем. Менә безнең милләтебезнең сакланып калу, менә буын советлар заманындагы безнең картәтәйләрнең, дәвәтиләрнең зур бер дип әйтер идем. Мирасы калган. Мирасы да, зур батырлыгы да, байлыгы да, җиңүе дә дип әйтер идем. Менә шуңа да менә алар мисал, әлеге дә бая тагын әйләнеп кайтабыз. Мисал менә якыннар, туганнар, ата-бабалар, шул вакытта авторитетлы кешеләр. Шул вакытта миңа калса кеше үзенең милләтен яшереп калмас, уялмас, мин кем дип горурланып киресенчә язылыр, әйтер һәм башкаларын да әндер. Янары бик мөһим мәсьәләне күтәрдегез. Шул ук балаларга гына түгел, оныкларга да калдыру әлеге мирасын дип. Менә моның белән кем шөгыльләнә? Чөнки без бүген бит инде барыбер глобализация чорында яшәйбез дип әйтәбез. Һәм ул тышкы йогынтыларда әле балаларга ничектер тәэсир итә. Менә моны ничек җиңәргә? Әллә моның белән көрәшеп булмыймы? Ничек уйлыйсыз? Көрәшергә барыбер кирәк. Барыбер кулны төшерергә түгел, барыбер көрәшергә, анталарга. Әйтәм бит, былай гына көтеп кенә ятсак, юалырга мөмкин без. Чынлап милләт бигрәк тә мин татар милләте турында гына әйтмим. Татар милләте әле ул икенче милләт, зур милләт. Ул да менә шундыйрак юга теге милләтнең теленең бетү юлында дип без проблема итеп күтәрәбез бүген көндә. Башка милләтләр турында күпме сүзләр бара. Русиядә күпме милләтләр бүген көндә артуга таба бармый. Шуңа да бүген көндә нишләргә? Менә балалар белән, оныклар белән чынлап та зур мәсьәлә. Мин элек бу турыда бик уйланып бетми идем. Менә үсә, яши, инде олыгая, инде оныклар барга килгәч, ныграк аңлый башлыйсың. Бәлки ул чынлап та еллар үтү белән аңлап, йөрәккә үтеп кирип, шул юлда тагын да ныграк тырышып эшләргә кирәклеген
Ходай Тәгалә үзе җибәрер бәлки шундый сигналларны. Ничек фаразлыйсыз менә киләчәктә безнең милләт белән нәрсә булыр? Күпләр борчыла бит инде үзебезнең милләт өчен. Әгәр дә яшьләр бар икән, әгәр дә менә төрле чаралар үткәрелә икән һәм татарлар без көчле горур милләт дип әйтәбез икән, менә сез моннан 10 елдан соң булсын, 20 елдан соң ничегрәк күз алдыйсыз? Борчылуга урын бар шул. Мин дә борчылам, борчылуга урын бар. Безнең сабан туйларыбыз бар, безнең җыеннарыбыз бар, конгрессларыбыз бар, урыннарда нидер эшләр бара. Барыбер дә әлегә баягы буыннан буынга. Безнең төп максатыбыз буыннан буынга тапшырырга. Тарихны да, үткәннәрне дә, телне дә, моңны да, җырны да һәрберебез үз урынында шуның белән көн-төн шөгыльләнергә кирәк дип уйлыйм. Шунда киләчәгебез булыр. Бөтенләй милләт безнең куркыныч астында һәм ул югалыр дигән аңа мин ышанмыйм. Миңа калса барыбер дә Ходай Тәгалә тарафыннан да милләтләр, шул ук исәптә татар милләте, Алла берсә, киләчәктә горур адымнар белән алга атлар дигән барыбер өмет миндә яши. Анар Татарстан халкы, Татарстанда гына түгел, һәм Башкортстанда гына түгел, татар халкы яши. Безнең бөтен дөнья буйлап сибелгән алар. Менә аларга теләкләрне ишетәсе, нәрсәләр теләр идегез? Мин мөмкинчелектән файдаланып, кайда гына яшәмәсен, әгәр дә съезд, 8нче конгресс, мин аның күп кенә съездларда булдым. Төрле теге җырчы буларак та, кунак буларак та, делегат буларак та, шуңа күрә менә көндә бу сүзләрне әйтеп булмый, көндә җыелып булмый, көндә уртак фикерләр белән бүлешеп булмый. Менә бу бер күрешү үзе бер гомер диләр бит. Менә мондагы булган атмосфераны, мондагы булган ниндидер стимул, өмет, шундый канатлану хисләрен мин җиткерәсем килә барлык милләттәшләргә, кайда гына яшәгән карамастан. Исән-сау яшәргә, шул яшәгән җирдәге халык белән матур итеп яшәргә, үрнәк булырга, шул вакытта үзеңнең кем икәнеңне онытмаска һәм киләчәк буыннарга шуны җиткерергә. Бик зур рәхмәт килеп, фикерләрегезне ортаклашкан өчен. Уңышлар теләп калабыз. Айдар Галимов иде, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты.